Иртәгә Казанда Юсуф Зөләйха спектакль мюзиклының премьерасы булачак. Татньюс Татар редакциясе генераль репетицияда булып кайтты. Рәисебезнең указы буенча бу елларда Кылгалинең тууына һәм аның менә бөек Кыйса Юсуф әсәре язылуына 800 ел тулачак. Һәм шул кыссаларда без менә шул әсәргә мөрәҗәгать итәргә булдык. Бу бөек мәхәббәт легендасы. Безнең тамашачыны менә шул әсәр белән хореографик һәм музыкаль вокаль спектакль аша таныштырырга булдык. Юсуф бит ул бик сабыр булырга тиеш. Ул Худайдан куркып тора торган пәйгамбәрләр нәселеннән булса да, аңа да карамастан, ул менә Зөләйха белән икенче пәрдәдә без биебез. Шунда аның ир-ат хисләре барыбер туып китә, берничә мизгелдә булса да, үзе белән һаман ничектер, хорошо дисәк тә була.